программа сатып алуу үчүн 162 миллион керек. Эдакс презентация күчөк. Республиканын телевизион балар каналы башуу бүтүн мүмкүнчүлүктөрүбүздө бар биздин. ТНВ Татарстан менен ТНВ Планета телеканалы сигналы дүйнөнүн барлык татар аудиториясын флешбарга мүмкүнчүлүк берет. Экинчиси, контент әзірлеуде КФУ-ның оқыту һәм тәрбиелеу методологик кафедра мөдире Россия Фәннәр Академиясы академигы Андар Хожахмәтов җитәкчелегендәге эксперт төркеме бар. Үченчесе, контентны формалаштыруда иҗади һәм креатив балаларны берләштерүче фокус группа үзем өчен төптә. Дүртенчесе, ТНВ каналында бу елдан артык балалар өчен телевизион мәктәп эшли, үзебез тәрбиелеген хәбәрчеләр, лайкларда катнашырга һәм ярдәм итәргә әзерсез фольклорны күрдегезме дә безнең алып баручылар да бар бүген. Җырлар, биерләр, бишенчесе, яңа сыр телекомпания видеоконтент дистрибьюторлар белән төп елның дәвамында нәтиҗәле эшләр алып бара. Алтынчысы, контентны булдыруда аутсорсинг системасы буенча Татарстанның видеоструктуралары, анимация студиялары ярдәм итәчәк. Максатны тормышка ашыру өчен без Россия федераль каналлары Первый, ВГТРК басында эшләүче Карусель, Казахстанның Балаплан, Төркиянең Шуджук һәм башка уңышка ирешкән балалар телеканаллары тәҗрибәсенә таянабыз. 15 ел дәвамында Бир яш ТНВ иҗат берләшмәсендә төрле жанрларда тапшырулар тәрбиелеүче коллектив формалашты. Алар профессионал тарафыннан да югары бәяләнә, әйтик, Күч тәнеш программасы Россиянең төп телевизион премиясы ТЭФИ-га лайык булган беренче татар тапшыруы. Каналның трансляциясы, ягъни ирешү юлы. Бөтен ирешү юллары да безгә мөмкин, чөнки Smart TV, интернет, Шаян.ру сайты һәм гаджетларда Шаян мобиль кушымтасы аша булачак һәм, әлбәттә, кабель шелтәрендә спутник каналларында осында без булдырырга исәп бар. Каналның төп геройлары сез аны күрдегез, Шук һәм Кызылша малай Шаян, аның дуслары Үрнәк кыз Биби, Пси баласы Мияу һәм Электрон уенчык Макмай. Алар шулай ук балалар журналлары, буяу альбомнарында, электрон уеннарда урын алачак дип планлаштырабыз. Үзебезнең күп еллык тәҗрибә һәм чит ил аналогларына нигезләнеп, каналда 20-дән артык тапшырулар булачак. Белем бирүне һәм фикерләү үстерүгә ярдәм итүче оригиналь программалар, телевизион уен шоулар һәм викториналар, шулай ук иң яхшы мультипликацион фильмнар, фәнни популяр, документаль, әдәби жанрдагы дөнья күләм танылган иң яхшы тапшырулар урын алды. Яш һәм психологик үзенчә кәрен истәктер безнең каналына әлегә кадәр 3 группага бүлдек. Беренчесе, 3-тән алып 7 яшка кадәр, 7 яшка алып 11 яшка кадәр, һәм 11 яшка алып 15 яшка кадәр аудиторияга тапшырулар әзерләнде. 3 яшка алып 7 яшка кадәр балалар өчен әйләнә-тирәнә танып белү эшчәнлеген үстерү юнәлдергән тапшырулар һәм татар телендә тәрҗемә ителгән контент тәкъдим итәбез. Бергәләп өйрәнү сезгә күрдегез тизерын. Телевизион дәресендә балалар татар телендә аралашырга өйрәнә, сөйләм культурасын үстерә. Кичке әкиятләр аша сабыйлар әдәп-әхлак тәрбиясен алалар. Кичкенә балалар өчен яраткан мультфильмнарны татар теленә тәрҗемә итеп бирәчәкбез. Икенче, 7 яшьтән алып 11 яшькә кадәр балаларга исә логик фикерләү, акыл эшчәнлеген арттыру өчен акыл батыл интеллектуаль телевизион уен тәкъдим итәбез. Биремнәр математика, география, тарих һәм башка өлкәләрдән сайлап алыначак. Җырлы селфи тапшыруның максаты популяр татар җырларына гаджетлар ярдәмендә өйрәнү. Мультсериаллар, дөнья күләм шедеврлар, фәнни популяр фильмнар тәрҗемә ителеп, балалар каналында урын алып торырга тиеш дип саныйбыз. 11 яшьтән алып 15 яшькә кадәр яшүсмерләрне кызыксындыра торган программалар булачак. Без замана яшүсмерләре белән бергә атлыйбыз һәм уймак телевизион уен тәкъдим итәбез. Катнашучылар үзләренең төрле спорт уеннарында сынап карый ала. Ә исә Шумабас тапшыруында исә республиканың күләмендә иң шәп биючеләр ярыша. Халык, эстрада биюләре, R&B, блюз, рок, рок-н-ролл барысы да бу тапшыруда күрер. Бөтен биюләрне тапшыруда күрергә була. Виртуаль уеннар тарихын тәрҗемә ителгән контентта күрергә була. Фәнни популяр, нәфис фильмнар, телевизион спектакльләр, яшүсмерләрнең рухи дөньясына йогынты ясый, дөньяга караша формалаша, матур әдәбият, сәнгать үрнәкләрен тәрбияли. Каналның төп контенты үзебешләргә тапшырулар һәм татар телендә тәрҗемә ителгән фәнни документаль фильмнар, сериаллар, анимацион фильмнар, телеэнциклопедиялар, музыкаль фильмнар тәшкил итәчәк. Каналның төп партнерлары Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан Идел-Буе федераль университеты, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстанның Мәгариф үстерү институты, Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы, Татарстанның яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы. Контент җитештерү буенча студия партнерларына күрдегез сез, алар турында мин тагын бер сөйләп тормыйм. Менә бөтен студияларны җыйсак, бөтен программаларны сатып алсак, заказ буенча алар безгә көненә ел дәвамында 5 минутлык оригинал контент әзерли алалар. Мин аны сезгә әйттем инде.
Телеканалына ішіліп жебәрі үшін түзілген план график негізінде қарар қабыл ету қан проектіні финансылы башылау моментін асын алып телеканалының техник эфирға шығуы 120 күннен соң мүмкін деп санайбыз. Әптулайым эфирға шығуы программаларын Йона студияны жетіштірумінен ұзарту болған бинада бірге 270 күннен соң мүмкін деп санайбыз. Жұмға қалап айткенде 24 сағат бойына балалар татар тілінде канал болса тәрбие бізді Телевизионный популярный строга, устрюга зуб, лишь волосяк, щенки, тет гиренда, интернет, там телевидение, тип шараларының бірсі болтыра. Тапшыларына корабщикта ежуші милеттешлері бізде татар мұхитіне тақтылу реді. Бізде татар тілін сақлап тұруға барлық мүмкіндіктерді бар деп саныңыз, ең мүхімі тілегеді зур. Ихтибарыңыз үшін, рахмет. Сұраулар болса, екі тілде сұрау беру мүмкін, щенки, бұл презентацияны мен әлбетте татар тіліне өткізді, щенки татар тілінде сөйлейміз. Рус тілінде де сұрауларына береге бола. Урну нам просто сам я везде писал.